Исегездә булса, күптән түгел генә Лилия Хайруллинаның җыентык чыгаруы хакында сөйләп узган идек. Җырчы инде аның презентациясенә әзерләнеп йөри. Алла бирсә, презентация сентябрь аенда узачак. Бик ныклап әзерләнәм. Программа өстендә эшлим ди Лилия. Якынча 14 сентябрьгә куелган әлеге чарада бик күп татар эстрадасы артистлары катнашыр дип көтелә. Сез дә килегез. Кызу булачак.